إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أغمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне юктан бар кылып, үзенең киң рәхмәте белән тәрбияләп, ризыкландырып, шушы нигъмәтләргә шөкер итеп яшәгез дип әмер итүче, нигъмәтләремә шөкер итмичә зарлансагыз, шөкер итмәсәгез, ул вакытта минем газабым андыйларга каты булыр дип кисәтүче Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Җәмәгать барыбыз да беләбез, кыямәт көнендә кыямәт көне җиткәч, бер кеше дә Аллаһ Тәгалә каршысында җавап бирмичә калмый. Һәрбер кеше килә ялгыз-ялгыз. Янында сыенып торырга Поддержкага берәр ничек урысча әйткән вакытта әниең дә юк, әтиең дә юк, якын дусларың да юк. Менә шушында Аллаһ Субханаһу ва Тааля сорау бирә, дүрт төрле яки биш төрле сорау. Шушы сорауларга җавап бирмичә, адәм баласының аягы урыныннан да кузгалмый ди. Җавап шуңа каты була. Беренчесе аның гомере, яшьлеге икенче урында, яшьлеге хакында тагын сорый, ничек үткәрдең яшьлегеңне дип. Нинди гамәлләр кылдың яшь вакытында? Чөнки яшь вакытта кешенең дәрте ташып тора, гөнаһ эшләргә. Менә шушы вакытта ничек үткәрдең яшьлегеңне? Аллаһ ризалыгы өчен үткәрдеңме, юкмы? Бу беренче гомер, икенчесе яшьлек, өченчесе малны кайдан алдың? Нинди юл белән таптың? Дүртенчесе, аннары соң шушы малны нинди юлга тоттың дип сорый Аллаһ Тәгалә. Һәм бишенчесе, җәмәгать, алган гыйлемең белән нинди гамәл кылдың? Күп кеше сөйләгән вакытта мин инде моны беләм дип җавап кайтара. Мин моны беләм. Ләкин җәмәгать шушы белгәнеңне тормышта кулланганчыга хәтле адәм баласы белүчегә саналмый. Бәлки бик күп беләсеңдер, ләкин шушыны тормышта кулланмыйча син белүчегә саналмыйсың. Мәсәлән, әгәр дә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Габдулла ибн Мәсгуд радияллаһу анһу бер хадисне китерә Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Аллаһ Тәгалә каршысында ди, иң сөекле сүз бар. Иң яхшы сүз бар. Ул нинди сүз? Намаз саен укыйбыз. Субханaka Аллаһумма ва бихамдика ва табарака исмука ва таала җаддука ва ла илаһа гайрук. Намазны башлап җибәрәбез. Тәкбирне әйткәннән соң шунда ук укыйбыз шушы доганы. Аллаһ Тәгаләне мактый торган сүз. Субханәкә, синнән синең бернинди кимчелегең юк, гаебең юк. Сиңа мактау. Синең исемең олуг. Һәм синең көчең, синең ярдәмең иң олысы. Һәм синнән башка илаһ юк дип башлыйбыз. Иң Аллаһ Тәгалә ярата торган сүз. Һәм шуннан соң җәмәгать әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм, ә Аллаһ Тәгаләнең ачуын китерә торган сүз бар тагын. Абадул кәлами илаллаһ. Җәмәгать нәрсә дип уйлыйбыз? Вә изә култә лирраҗули иттакилләһ, әгәр дә бер кешегә тәкъва бул, ягъни Аллаһдан курык, шушы гөнаһдан саклан, бу эшең ярамый, дип әгәр дә бер кешегә нәсихәт кыласың икән ди, иттакилләһ дип әйтеп. Ул кеше әйтә сиңа, галәйкә нәфсәк, Үзеңне бел, дип әйтә ди. Шушы сүз Аллаһ Тәгаләнең ачуын китерә торган сүз ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Нәсихәтне кабул итмәгән кешенең сүзе үзеңне бел. Нәрсә мине өйрәтәсең? Нәрсәгә мин сиңа? Ә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтә, Гаср сүрәсендә намаз саен диярлек укыйбыз, «Ва тавасау бил хакки». Алар ди бер берләрен ди нәсихәт кылышалар ди. Көзгегә караган кебек. Мөселман кеше, мөселман кешенең көзгесе. Шушы көзгегә карыйсың да, үзеңнең килеш килбәтеңне, ярамаган җирләреңне, килешмәгәннәреңне төзәтәсең, майлаган шикелле, тараган шикелле. Мөселман кеше мөселман кешегә шундый ди җәмәгать. Шуңа күрә, әгәр дә беребез икенчебезгә нәсихәт кыла икән, бу кешегә чын мөэмин мөселман кеше шукран галә насыйха дип әйтергә тиеш. Гарәпчә әйтмәсә дә инде, нәсихәтең өчен рәхмәт яусын дип. Аллаһ риза булсын. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең өстебезгә йөкләгән бурычы бар, һәрберебезнең өстендә бурыч. Имам кешенең генә түгел, имам кешенең бигрәк тә. Ләкин җәмәгать, мөселман булдың икән, синең өстеңдә бурыч, намаздан, уразадан, зәкәттән кала синең өстеңдә бурыч, сине чакыру Аллаһ юлына, өндәү. Изгелеккә, әҗер савапка инди әҗер саваплы итә торган гамәлләргә чакыру. Менә безнең җәмәгать һәрберебезнең бурычы. Менә җәмәгать Тәүбә сүрәсендә өйләребезгә кайткач, таралышкач, өебезгә кайтып тәфсирне алырга кирәк. Алып укыйбыз бит, җәмәгать. Килгәч тә укыйбыз, кайткач та укыйбыз. Шушы укыган аятләрең белән гамәл кыласыңмы, юкмы? 71 аят Тәүбә сүрәсендә. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәл муъминуна вәл муъминат бәгъдухум әүлияу бәгъд." Мөэмин мөселманнар, ди, ирләр һәм хатын-кызлар, аеру юк, аермый. Ирләр дә, хатын-кызлар да, ышанучы булган ирләр, ышанучы булган хатын-кызлар, ди, бер-берләренә әүлияләр, ди, җәмәгать. Нәрсә ул, кем ул әүлия? Һавадан оча торган кеше түгел. Су өстеннән йөри торган кеше дә түгел. Фәрештә шикелле кеше дә түгел. Әүлия ул җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең яраткан коллары. Ә мөселманнар хакында бер-берләренә алар ди әүлияләр ди. Менә кызны кияүгә биргән вакытта җәмәгать аның вәли вәкиле була. Аның беренче чиратта әтисе, бабасы, абзыйсы, абыйсы вәли дип атала. Кем ул вәли? Кыз өчен җавап бирә торган, аны гомере буенча кайгыртып яши торган кеше вәли. Мөселманнар, димәк, бер-берләренә әүлия булгач, әүлия күплек санда, шушы исем, вәли берлек санда. Мөселманнар берсен-берсе кайгыртырга тиешләр дигәнне аңлата, җәмәгать. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Мәсәлул муъмини фи таваддихим ва тарахумихим ва таатуфихим". Бер-берләренә ди дус булуларына мисал ди. Бер-берләренә мәрхәмәтле булуга ди һәм хәлләрен аңлауга ди мисал булып тора ди. Тән ди, тән. Әгәр дә тәнеңдәге бер әгъза сызласа, икенче әгъза анарга ияреп сызлый башлый, ди. Күзең авыртамы, колагың авыртамы, тешең сызлыймы, бөтен башың сызлый башлый. Әгәр бер мөселман сызланса, аның өчен бөтенесе дә сызланырга тиеш, ди. Җәмәгать шушы аятны укыгач, мөселманнар арасында, башкаларга бармыйбыз, мөселманнар арасында бу хәл күзәтеләме юкмы? Уйлап куясың. Кешеләр берсен берсе берсе бер-берсенең хәлен белеп, бер-берсен кайгырту, ярдәм итү хакында сүз барган вакытта уйлыйсың, синең җәмәгать абынганыңа, сөртенгәнеңә шатланып тормасалар, шул җитә инде дип. Абынганыңа, сөртенгәнеңә шатланып тормасалар, җәмәгать, мөселманнар шушындый бүгенгесе көндә. Бу җәмәгать Аллаһ Тәгалә монафикларны сыйфатлый Коръәндә. Ва ин тусибукум хасанатун яфраху биха ди. Әгәр дә вә ин тусибка тусибукум хасанатун тасухум. Әгәр дә сезгә ди берәр нинди яхшылык килсә ди, кеше яхшырак яши башласа. Кара нинди өй салган. Үз акчасына түгел инде. Моны хәләл акчага салып булмый инде. Нинди машина алган, ул машинаны хәләл акчага алып буламы? Кеше турында начар уйлау. Һәм эче кара янып йөри башлый шушы кешегә. Бу кешенең ди яхшылыгын күреп ди ул аларны кайгыга сала ди Аллаһ Тәгалә. Тәсуһум. Без бу аятларны укыйбыз Коръәндә. Вә ин тусибкум сәйиәтун яфраху биһа ди. Әгәр дә сезгә берәр нинди кайгы килсә, мәсәлән, сыерың анда көтүдә үлгән күбенеп. Аның нәрсә? Шул кирәк анарга. Аның бит гөнаһысы шул. Әллә белмисеңме, нинди кеше икәнлеген аның? Менә Аллаһ Тәгалә алды. Бу җәмәгать шатлану. Кешегә ди кайгы килсә ди, авырлык килсә ди, алар ди аның өчен шатланалар ди җәмәгать. Моны Аллаһ Тәгалә белә, ни өчен килгән ул анарга. Нинди акчага алган ул машинасын, ул өен? Нинди ничек җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм мөэминнәрне сыйфатлый, ничек булырга тиешләр? Мөэмин мөселманнар, әүлия, багдухум әүлия багд. Бер-берләренә ди, алар ди, дуслар ди, иптәшләр ди, бер-берләрен кайгырта торган ди. Бу җәмәгать ул аят озын. Вакыт сыешса, бу, әлбәттә, бу аятны хәзер тәрҗемәсен әйтеп бирәм. Ахырына хәтле, иншаллаһ. Аннары нинди аларның сыйфатлары ул мөселманнарның? Я'муруна бил мәгъруфи ва янһауна анил мункар. Алар ди әҗерле саваплы эшләргә чакыралар бер-берләрен ди. Яхшылыкка өндиләр ди. Һәм вә янһауна ганил мункар һәм начарлыктан тыялар. Аллаһ Тәгалә начарлык дип әйткән әйберләрдән тыялар, яхшылык дип әйткән әйберләргә чакыралар ди. Үзең нәрсәне яхшы дип уйлыйсың, шушынарга түгел. Нәрсәне начар дип уйлыйсың, шушынардан тыймыйсың. Аллаһ Тәгалә әйткәнчә эшлисең. Менә бу мөэминнәрнең җәмәгать сыйфаты. Әгәр дә бер кешене чакырсак, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен изге гамәлне кылырга, ул җәмәгать, ул кешене, димәк, син яратасың дигән сүз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Сахих Бухари һәм Муслимдә килгән хәдистә әйтә: "Ла юъмину ахадукум хатта юхибба ли ахихи ма юхиббу ли нафсихи." Берегез дә ди чын мөселман булмас. Чын иманлы түгел, үзенә теләгәнегезне ди, кардәшегезгә дә теләмәсәгез ди. Мәсәлән, бер син үзең Коръәнне укыйсың, Коръәнне укый беләсең. Синең кардәшең Коръәнне укый белми. Өйрәт син анарга укырга, җәмәгать. Кызыктыр син аны. Намаз укымый, намаз укырга инде. Мәчеткә йөрми, мәчеткә чакыр. Бу җәмәгать бурычыбыз безнең. Ләкин кайбер кешеләр шушыны кабул итәләр киресенчә. Җәмәгать бер хәдис бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламның хәдисе. Бу хәдис, әйтәсем килә, бу хәдис загыйф. Загыйф. Әбу Хурайрадан килә торган шушы хәдисне тапшыручылар арасында бер билгесез кеше бар. Билгесез кеше булганга күрә, шушы хәдиснең чылбырында хәдис галимнәре әйтәләр аны зәгыйф дип. Ләкин галимнәр бу хәдисне нең мәгънәсен дөрес дип әйтәләр һәм шуның өчен дәлил иттереп кулланалар барыбер. Мәгънәсе дөрес. Шуның өчен кабул итәбез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәләм сахабәләрдән сораган: "Килер шундый заман, нишләрсез икән ди? Әгәр дә сез ди яхшылыкны яратмый башласагыз, Аллаһ кушкан әйберләрне Изгелекне, яхшылыкны яратмый башласагыз, нәфрәтләнсәгез, ди, ә начар эшләргә күз йома башласагыз, ул сезгә әйбәт әйбер булып күренә башласа, ди. Галимнәр әйтәләр, бу ахырзаман галәмәтләренең берсе, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм ахырзаман алдында була торган әйберләрне алдан әйтеп калдырган, бу могҗиза диеп. Яхшылыктан кеше Аллаһ Тәгалә юлына, сүзенә, изгелеккә чакыра торган кешеләрне гә ачулана башласалар, күрә алмый башласалар һәм начарлыкны киресенчә яхшы итеп күрсәләр, вәгазьнең башында әйткәнчә, үзеңне бел дип әйтсәләр. Бу җәмәгать бу хәдискә хәзергесе вакытта туры килә. Я'муруна бил мәгъруфи ва янһауна анил мункар изгелеккә өндиләр, начарлыктан тыялар, ва юкыймуна салата намазларын торгызалар, җиренә җиткереп укыйлар. Ва ю'туна заката һәм зәкәтләрен бирәләр ди. Зәкят садакаларын елына бер тапкыр. Ва ютигун Аллаһа ва расулаху. Һәм алар, ди, Аллаһ Тәгаләгә һәм аның илчесенә итагать итәләр, буйсыналар, ди. Итагать итәләр. Мәсәлән, әгәр бер генә мисал, әгәр пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән икән, бер кешегә сул кулың белән ашама, уң кулың белән аша, ди, дип әйтә. Уң кулыңа тот, ди. Теге кеше киреләнеп әйтә, Аллаһ илчесенә әйтә ул аны, җәмәгать. Ул вакытта нәрсә дип әйткән? Лә әстатиу, булдыра алмыйм мин. Бәйләнмә. Пәйгамбәребез әйткән, ике генә сүз әйткән, ләстатате, булдыра алмаячаксың да, ди. Шуннан соң пәйгамбәребезнең каргышы төшә, уң, уң кулын күтәрә алмый башлый бөтенләй. Пәйгамбәребезгә итагать итү бөтен эштә бу безнең бурычыбыз. Аллаһка итагать итү һәм пәйгамбәребезгә итагать итү. Нәрсә генә әйтсә дә. Менә шушы аятьнең ахырында инде Аллаһ Тәгалә әйтә. Улаика сәярхамухумуллаһ. Кемгә Аллаһның рәхмәте кирәк? Хәзер шушында утырган кешеләр уйларга тиеш. Кемнәргә Аллаһның рәхмәте кирәк? Бөтенебезгә дә. Менә шушыларны Аллаһы Тәгалә үзенең рәхмәтенә алып, аларга рәхимле булып, хата-гөнаһларын гафу итеп, җәннәтле итәр, җәһәннәм газабыннан коткарыр, ди. Уләикә сәярхәмүһүмуллаһ. Һичшиксез Аллаһы Тәгалә аларга рәхимле булыр, ди. Менә шушы санап киткән сыйфатларга ия булган мөселманнарны. Инналлаһа азизун хаким дип тәмамлана шул аят. Аллаһ Тәгалә дөреслектә көчле, куәт иясе һәм хаким һәм хикмәт иясе. Ягъни Бөтен нәрсәне белеп эшләүче, җиренә җиткереп. Мудрый дигән сүз. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы укый торган аятләребез белән гамәл кылырга, җиренә җиткереп чын мөмин мөселман булып яшәргә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга насыйп итсә иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин. الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم.